Моңаршы югалганнар да. Утрау сиңа ялгыз гына кайтырга рөхсәт итмичәк. Барыгыз да кайтырга тиеш. Менә нәрсә икән? Бу акылсызлык. Сез шашкансыз. Кейт, Джек, юк, Сәйет, син кая киттең? Минем монда катнашасым килми. бу Джин. Ул исән икәнен кайдан беләсең? Лос-Анджелеста бер кеше бар. Бер кеше, ул кем? Утрауга ничек кайтырга икәнен белгән кеше. Кызганыч. Ярдәм итегез. Берәр кем. Ярдәм итегез. Ярдәм ит, Джек. Ярдәм итегез. Берәр кем. Ярдәм итегез. Ярдәм итегез. Ya Rabbim. Тынычлан, син исән, тынычлан. Ya Rabbim, шулай. Тынычлан. Ya Rabbim, тынычлан. О, Ya Rabbim. Килеп чыкты. Кейт. Кейт. Мине ишетәсеңме? Джек, Син ничек? без нәрсә? Әйе. Без кайттык. Нәрсә булды?